Ана күзләрен шатырдатып йомды да йокысын чакырды. Юк, килмәде йокысы. Аның урынына башына хәтирәләр кереп тулды. Авыр иде анага. Куллары сызлады, бармаклары шишенде. Бу стресстан, диде аңа врач. Ана авыр сулап куйды. Врачы белмәй, бер ни эшләмәй тик утырганын ул. Врачка шулай дип әйтте. Нәрсә, бераз ял итү дә кирәк, рәхәтләнеп ял итегез, дип елмайды врач. Ана дәшмәде. Мамык шәленә ныграк уранды. Палатада салкындыр, сестрага әйтегез, тагын бер одеял бирсен. Врачның шул сүзеннән соң ана үз йортын искә төшерде. Хәзер өендә булса, газны гына кабызыр иде, бик тиз җылынып китәр иде өй эче. Күршесе керер иде дә, җәй уртасында мичкә ягып ятмасаң, дип тиргәр иде. Карт сөяк җылы сорый шул, дияр иде ул. Сөйләмә юкны, бакчаңда эшлисең, терлек асрыйсың, нинди карт сөяк ул, дияр иде күршесе. Ана бәхәсләшми. Күршесе дөрес әйтә, бакчасында тәртип, сыер, кош-корт асрый. Балаларына бик булышты инде. Уйлар. Ана куллары белән күзен каплады. Көндезләрен ярый әле. Урамга чыга, ул кемгәдер дәшә, аның белән кемдер сөйләшә. Таңны көтеп ала иде. Монда, интернатта, төннәр бигрәк озын. Авылда ничек тиз үтә иде алар. Әллә ниләр искә төшә. Колхозда тимерче булып яшәгән әтисе әйткән иде. Кызым, син ялгыз калырсың инде. Берәрсеннән бала табырга тырыш. Ул ризалашмады. Кызның әтисенә: "Кем гаепле? Нигә мине мондый битле итеп ясадыгыз? Көзгегә карыйсым да килми, кот оча торган", дип кычкырасы килсә дә, дәшмәде. Хәсрәтен дусты белән бүлеште. Аның исе дә китмәде. "Карама көзгегә, бит белән су эчмиләр", дию белән шикләнде. Еллар узып китте. Яшьтәшләре күптән кияүгә чыгып бетте, балалары мәктәпкә бара башлады, ә ул һаман ялгыз. Балалар йортыннан берәр ятимне алырга микән әллә, диде ул дустына. "Нәрсәгә, үзең тап", диде ахирәте. Кемнән? Авылда бөтен нәрсә уч төбендәге кебек бит. Бер җиргә барганы булмады. Иртә яздан көз ахырына кадәр чөгендер басуында эшләде. Бер елны аның туган көнендә звено кызлары бүләк тапшырдылар. Кутладылар. Чәчәкне бригадир Фәрит тапшырды. Шул мәлдә аларның күзләре очрашты. Ир аңа үз итеп яратып карый иде. Кыз карышмады. Ул аңа чәчәкләр бүләк итте. Бер очрашу булды. Бары бер очрашу. Галия ир бала тапты. Бер кичне ир аның ишеген какты. "Кичер мине, Галия, аңларга тырыш". Аңлый иде Галия. Аның гаиләсе бар. Булган, беткән. Улы Галине 1нче класска әтисез үзе генә илтте. Күршеләре кызыксынучан карашларын текәп, чыш-пыш килделәр. Шул көнне Галия ант итте. Аның улы башкалардан ким булмасын өчен барысына да түзәр ул. 2 норма эшләде. Базарга бәрәңге, сөт, каймак алып барып сатты. Иң яхшысы улына булды. "Сиңа, әни", дип сорады улы. "Син үсәсең, сиңа кирәк, мин түзәрмен. Аша, улым", дия иде. Улын Ходайдан ялварып сорый-сорый югары уку йортына кертте.
Улым зур кеше булачак, дип күршеләренә мактанды. Бөтенесен улына бирде, сәламәтлеге дә какшады. Авыр операция кичерде, врачлар сокланырга куштылар. Ә ничек? Улында проблемалар башланды. Институттан кудылар. Улыннан башка бар кешене гаепләде. Бер кемгә дә ышанмады. Улы өйдә ятты. Ял итсен диде. Гомере алда эшләргә өлгерер әле. Улының авылда каласы килмәде. Дуслары янына шәһәргә китәргә теләде. Ана карышмады. Улы бераз җилләнсен, диде. Байтак вакыт узгач, кайтып төште. Әни, мин училищега кирдем. Столяр булам, йорт җиһазлары ясармын. Син дә ял итәрсең, диде. Ана үзенең кулларына карап, күптән вакыт, дип сөенде. Әмма улы сыкта озак чыдамады. Аның кадәр хезмәт хакына, дип мыгырданды. Ана дәшмәде. Колхозда эш юклыгын, эш булмагач, акча да булмаячагын әйтеп тормады. Кассага барып соңгы акчаларын алды, улына куртка алып киертте. Бер кыз белән таныштым, диде улы. Сиңа да алып кайтып күрсәтермен, өйләнермен, сиңа да җиңел булыр, диде. Сиңа яхшы булсын, улым, диде ана. Миләүшә матур, акыллы кыз булып чыкты. Кодалар да начар кешегә охшамаганнар, тик фатирлары гына кичерәк булып чыкты. Балалар фатир юллап тора башладылар. Бер көнне улы, әни, акча биреп тор, фатирга түлесе бар, дип кайтты. Бирде ана. 2 айга алдан түләп куярлык итеп бирде. Ә ул ай сайын кайтып акча сорый торган булды. Килин бала тапкач та мулдан тамызырга тырышты. Әни, мин бизнес ачтым. Озакламый бурычларымны түләп битерәм сиңа, дип кайтты ул. Тагын бурычка акча сорады. Шул минутта ана әллә нишләп китте. Күңеле ниндидер яман хәл буласын сизде. Озак көтәргә туры килмәде. Килде ул көн. Төн уртасында кайтып кергән улын күргәч, ана бөтенесен дә аңлады. Әни, бөтенесен дә сат. Йортны да, хайваннарны да, нәрсә бар, кеше алырлык бөтенесен дә сат, диде улы. Әҗәт түлесе акчаларын юалткан. Бизнесы бетү юлында. Әҗәткә акча бирүчеләр яныйлар, бер атна вакыт биргәннәр. Ана дәшми генә тыңлады. Улыннан, мин кая барырмын, дип кенә сорый алды. Улы ачуланды. Әни бит ул булышырга тиеш. Ничек үзе турында уйлый ала ул? Тегеләр көтеп тормый бит. Ана сатты. Үзенең киемнәрен генә калдырды да, барысын да сатты. Улы бар акчаны алып юкка чыкты. Бер атна кайтмады, 2 атна. Күршеләрендә улын көтеп 1 ай яшәде ул. Авырды. Аягына да баса алмады. Күршеләре авыл советына бардылар, ярдәм сорадылар. Кемнәрдер килеп, ананы картлар йортына алып киттеләр. Ә ул кодалары килеп хәлен белер, оныгын күрер, дип хыялланган иде. Улының хатыны белән күптән аерылган булуын белми иде шул. Монда картлар йортында бар нәрсә дә бар кебек. Төшләр генә. Аңа һаманда сыйыр савырга вакыт җиткән кебек тоела. Колагына уфалла арбасы тәгәрмәче сыкранган тавышы ишетелә. Әнә сөт җыючы машина килеп туктады. Зәңгәр чәчәкле кыр басулар, аңа елмаеп караган бердән-бер ир, кулын сузып әнисенә каршы йөгергән улы, өлгергән арышлар, чыклы басудан ялан аяк йөргән Галия. Булар чынмысың, әллә төшме? Төштә арыш күрсәң, бәхеткә диләр бит. Матур бәхет булсын иде. Галия кеше карамаслык йөз белән туганда, әти-әнисенең бәхете ямсыз булган. Аның улы матур иде. Галиянең дә бәхете матур булыр. Ана уянды. Аяклары туңган. Одеялга мамык шәленә аякларын төрде.
Зыян юк. Тиздән таң атыр, торырлар, йөреп киткәч, аягы да җылыныр. Аның әле дә эше бар бит. Интернатның тәрәзәләреннән карый-карый, ана көн дә улын көтә.